Инде дәвам итәбез бүгенге кичәбезне. Дип дәвам итәбез дип әле, туктагыз әле. Бер генә секунд. Алло. Алло. Әйе. Ышаныч телефонымы бу? Әйе, телефон доверие, ышаныч телефоны. Карагыз әле. Мин урманда. Так. Адаштым. Срочный ярдәм кирәк. Тынычланыгыз, тынычланыгыз. Яхшы, яхшы, аңлашылды. Сез кайсы урманда? Соң агач урманында. Ну, агач урманда икәне билгеле. Мин әйтәм, ул урман ул, кая ул? Урман, кая? Кругом урман монда, энекәш. Ну, кайсы яктан кердегез дим? Кайсы яктан кердегез? Кайсы яктан кергәнемне белсәм, мин сиңа шалтыратып тазапланмас идем. Ярар, аңлашылды, аңлашылды. Борчылмагыз. Мин хәзер 20 ел буе лесник булып эшләгән Мансур абыйга шалтыратам. Ул сезне 10 минутта табып алып чыгачак. Яхшымы? Юк, шалтыратма. Вакыт әрәм итеп торма. Юк, вакыт әрәм булмый. Мансур абыйга шалтыратам. Килеп чыкмас синең бу эшең. Син нишләп килеп чыкмасын соң инде? Соң ул лесник Мансур, мин бит инде ул. Мансур абый, сез ничек урманда адаштыгыз? Сез бит 20 ел буе лесник булып эшләгән кеше. Эй, энекәш, мин бит 20 ел буе конторда агач сатып яттым. Урманга чыкканым булмады минем. Яра, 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 Мансур абый, тынычланыгыз, тынычланыгыз. Сез хәзер ниндирәк агач янында басып торасыз? Кылчыклы агач янында. Кылчыклы агач кактус мени? Кактус түгел, теге Яңа ел бәйрәмендә балалар әйлән-бәйлән уйныйлар бит, нәкъ шул агач янында. Чыршы. Нинди чыршы? Нинди чыршы? Елка, елка. Син, энекәш, тоже минем сыман агач аермыйсың икән, име? Аңлашылды, Мансур абый, аңлашылды. Сез үзегез генәме соң? Юк. Без икәү. Әнә, арттан сөйрәлә берәү. Ярый, Мансур абый, сез хәзер үз урыныгызда калыгыз. Мин берәр кеше табырмын, әмәлләп табып алып чыгар ул сезне, яхшымы? Ярар. Энекәш, тизрәк тот, я куркам, куркам мин монда. Ярар, ярар, Мансур абый, ярар. Так. Урманны яхшы белүче кеше кирәк. Кем анда? Участковый Харис абый. Хей, ул бит охотник-браконьер. Ул урманны яхшы белергә тиеш. Кая әле? Алло. Әйе. Харис абый, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Ничава. Ярар, таныдыңмы син? А как же, таныдым. Кем әле бу? Бу мен телефон довериедән, ышаныч телефоныннан Әнфис Калимуллин. Шуннан. Карале, Харис абый, син урманны яхшы беләсең бит ул, димме? Почти родной йорт. Әйе. Боровое Матющино урманнарының һәр агач төбендә чәчәк җыйган Харис мин. Менә нәкъ сез кирәгегез дә инде миңа, Харис абый. Яңа гына лесник Мансур абый шалтыратты, урманда адаштым ди. Мансур адашкан? Әйе, коткарыгыз дип шалтыратты. Ничек адаштын ул? Минем алдан бара бит ул. Эй, Мансур, дуңгыз, син адаштыңмыни? Син бит 2 сәгать буе мине ияртеп, урманнан алып чыгам дип йөрисең. Кабан дуңгызы, Сусанин, атам бит мин сине. Дуслар, сез әкрен генә хәзер матур гына иттереп татар авылларының берсенә керәсез. Ә мин чаптым тизрәк урманга. Буларны коткарырга кирәк ничек тә. Ой-ой-ой. Сырттагы чуанны да төшереп була икән моның белән. Нәрсә мин әйтәм, кулларыңны күкләргә күтәрәсең. Телефоның тотмыйм әллә? Тотмый шул, кордаш, тотмый. Мин сиңа әйттем бит, ул күкәйле операторның связе дә шуның гына төскәнең дип. Ола бутаңны урыйм. Кәртечкега төшереп утырасың икән бит син. Әйе. Кая бир әле матур итеп, кордаш, шәпим әле үзеңне. Юк инде, кордаш, шундый заманнар бетте хәзер. Менә селфи-палка. Сәйфи үлеп китте шул. Ну, мактаныр үз исемен ишетсә, име? Сәйфи димим мин сиңа, селфи-палка. Фото төшерәсең менә шулай өстән күтәреп. Аннан соң интернетка, Инстаграмга алып куясың. Ник Инстаграм салып бирәләр менә янда? Юк инде, шундый сайт ул, шундый сайт. Анда бик күп кеше утыра. Барыбызга да салып бирәләр, име, кордаш? Юк инде, кордаш, менә синең сутыең бармы? А как же? Беләсең бит, күрше, 25 сутай. Кордаш, мин сиңа бит бакчаңа әйтмим. Сотовый телефоның бармы? А, телефон бар, кордаш, а как же, бар. Менә бит. Син бу домашний телефон бит. И какая разница? Бөтен кеше күтәреп йөри бит әле, мин дә күтәреп чыктым. Сотовый телефон ал. Сотовый телефон алсаң, анда интернет була. Интернет булса синең, мин сине в друзья язам. Хәзер гомер буе күрше булып яшәп, без синең белән друзья түгелмени? Юк түгел икән шул. Менә синең интернетың булса, син миңа хат язасың. Минем сайтка иптәш Шәрифулла, пожалуйста, мине друзьяга яз әле дип. Менә анда зәңгәр кнопка бар. Мин шул зәңгәр кнопка басам икән. Син миңа друг, басмасам друг түгел. Алла кызык икән хәзер бу дөнья име. Күпме другың бар инде ул сәетеңдә? Һей, анда мин друглар. Шул үземнең хатын инде, кем булсын анда? Имәндә икән чикләвек, мин әйтәм, Шәрифулла. Менә шул хатыннан башланды да инде бөтен сыр бар. Менә бу таякларын юкка күтәреп йөрмим, кордаш. Внучка жал итте җәй көне. Хатынны өйрәткән интернетка. Хатын бит хәзер мин салып йөргәнне яратмый бик. Ну, салганны кем яратсын? Менә уйлап чыгардылар. Хәзер мин көне буе хатынга фотография җибәреп торам. Бер сәгатькә берне. Менә 50 генә грамм капсам да, әйме, кордаш, сразу сизә шуннан. Килә дә кайтып китә. Менә. Билайыныңны җимерим. Нәрсә, кордаш, бүген булмыймыни? Ничә булмаса инде, кордаш, була. Ну, сизсә бит икебезгә дә арест салачак ул. Соң мен хатын-кыз алдарлык кына баш бар бит инде. Юкка мин мәктәптә 40 ел эшләдем мени, лаборант булып. Хәзер мин болай әйтәм, кордаш. Нишләтәсең? Иртә белән свежий чакта бер 15 фотография эшләпим, син әйтмешли. Әйе. Аннан соң үзем эчеп йөрим, теге свежий Шәрифулланы хатынга җибәреп ятам. Ну, молодец! Алайса утырабыз бүген, әйбә. Ну, бик артыгын җибәрергә ярамый. Нәк. Үткән атнада синең туган көнне үткәрдек бит. Матур утырдык. Матуррак, ныграк утырганлык диген син. Шул көнне каян килеп чыккандыр фотография? Үземнең сакаллы фотографияне җибәргәнем. Кайткач хатын бәйләнмәсенме? Нәрсә ди? Нәрсә ди? Иртә белән кырып чыгып киткән идең. Кай арада шундый сакал үскән ди? Син нәрсә дидең? Мин сиңа сылтадым инде. Мен әйтәм, кордашым трактор ватылган. Әйе. Шуны ремонтлаштым, мен әйтәм, биткә, мен әйтәм, солидол сыланган иде. Шуны сәләрке белән жуып төшергән идем, момент сакал үсте дидем. Кордаш, ник әйткәнгә үкенәм хәзер. Ник? Хатын инде хәзер һәр көнне башын сәләрке белән жуа. Чәче коелып бетәр инде, иртәгә әйтергә кирәк инде. Ну, молодец, Шәрифулла. Башың эшли. Әйдә, магазин ачылды, киттек. Юк, кордаш, кордаш. Ашыкма әле. Тегесендә дә әйтмәкче идем. Хәзер икебезгә бер ярты күп. Картаябыз бит. Давай, өчебезгә менә Мотыйкны көтик. Өч кешегә бер ярты как раз була. Мотыйкның хәзер бер ай ишек алдына чыкканы юк. Чирләдемени? Чирле кеше яшь хатын алмый ул. Әй, мин аның өйләнгәнен ишеткән идем инде. 70-кә җитеп килгән карт 50 яшьлек хатынга өйләнсә, ул хатын да яшь хатынмы? Нинди 50 яшь? Мин сиңа әйтеп торам бит, яшь хатын алган дип. 20 яшьлекне алган. 20 яшь? Әйе. Виаграңны чөмерим. Ямсыздыр ул. Ну, аны күргән кеше юк, кордаш. Безнең теге любопытный Хайдар бар бит, име? Бер көн койма башыннан карап торган, ну мактады, ну мактады инде. Ну Мотыйкның хатыныдай, күкрәкләр бар, аяклар бар, ботлар бар. Мотыйк бит гомер буе тазаны яратты ул, беләсең бит инде. Ник син шул Хайдарга ышанасыңмы? А как же? Сукыр бит ул. Аның күзлеге плюс 12. Үткән атнада безнең мәчене сарык дип кыркып кайтарган. Кордаш, ни булса да менә барыбер Мотыйк бездән арттырып яшәде. Менә шушы яшькә җиткәч нәрсәләр кыланып ята бит, ә? Кордаш, бусы факт, факт. Ничә кызыктырган соң алар, кайсы җиренә кызыктырган? Ничек кызыктырган ди? Авыл советына барган. Ну? Интернетка игълан ителгән. Беләсеңме нәрсә дип язган? Нәрсә дип? Пожилой миллионер. Ищет молодую наследницу дигән. Скоро буду помирать, жену хочу выбирать дигән. Вот Мотыйк, а? Белгән ул калган җиренә кызыкмасын үзенең, а? Кәкре аякларына. Кара син аны, а? Миллионер дигәнме? Әйе, миллионер. Теге 90 ел акчасы җанды бит аның, шуны язгандыр ул. Эй, ул яшь кызга кыягаз кыягаз инде ул. Әле менә минем дә бер көн оныклар бөтен иске акчаны җыеп алып киттеләр, кордаш. Баба еврога ашаган бу иске акчаларны. Бөтен акчаны алып китәләр иске акчаны. Тегендә берәү килә бит. Кая? Мотыйкка да ашаган ул. Нәрсә кирткәннәр соң аңа? Ха, кем белгән аны? Мотыйк! Ау! Җегет. Егет, кыланма инде. Беләбез бит инде ул синең кәкре аякларың бер кайчан тураймаячак. Нәрсә кыланып торган? Ха, җегетләр, бер селфи төшик әле. Әйдә әле. Синең мондый җимерек чыраеңны күптән күргән юк. Нәрсә сиптеләр сиңа? Яныңа килешле түгел. Сиптеләр түгел, яшь хатын одеколонга коендыра гына. Җыртым моргка әйләнеп бетте инде. Анысы чепуха, кордашлар, көненә 2-3 тапкыр кырындыра. Мин әйтәм, ул кырынудан гына торса, аны мин көннәр буе кырынып торыр идем. Ул сине просто яшь күрсәтәсе килгәндер инде. Матур итеп. Ну, на всякий случай станок гел мендәр астында тора инде, кем белә. Кыры, молодожон, сөйләп җибәр әле. Ничек яшь хатын? Да, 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 давай, әйдә. Эй, кордашлар, ул минем яшь хатын ниме? Менә көндез якыннаррак күрсәгез, аның буе, сыны, кыяфәтенә сокланып барып бетә алмыйм инде. Ну, менә как төн җитә, шешенеп яныма 97 килолы гәүдәсе белән килеп яткач, Жабык нәрсә икән? Акырыплар җылыйсым килә инде. Ну, алай да сер бирмәскә тырышам. Төннәрен миннән дә шыңшыган, карават шыгырдаган тавыш ишетсә, теге тагы да зәһәррәк кылана башлый. Башта миңа бу бик кызык иде. Телевизор караган сымак кына карап ята идем. Ну, менә төнлә караватта бергә бер калсаң, бик кызык түгел икән ул. Онытылган. Анда бит минем дә катнашу кирәк икән. Каушыйм, тирләр бәреп чыга ике яктан. Әле теге татарчаны начар белә, беләсезме нәрсә ди? Нәрсә ди? Не волнуйся, Батык, давай шевелись ди. Кордаш, менә мин сиңа карап торам, әллә ни кызыгыр җирең дә юк. Нәрсәң белән кызыктырдың соң син аны? Эй, әйтсәм ят инде, мин бит интернетка 2 фотография куйдым. Нинди 2 фотография ул? Башы үзем, ә аскы өлеше Америка актеры Шварценеггерны куйдым. Хәзер 15 минут сайын смс-ка килеп тора яшь кызлардан, можно вас хоть на 15 минут дип. Кордаш, ансы факт, кара әле. Менә син ул яшь кенә хатының, әйтәм, теге шугыр мугырларны каян өйрәнгәнсең яшь кенә килеш? Һей, андый нәрсәләр яшькә генә карап килсә, синең белән мине күптән авылның имәненә асып куярлар инде. Яшькә карамый икән ул. Алар бит хәзер белеп туалар. Яшьтән үк компьютерда, телефонда, анда язылган, рәсемнәр дә күрсәтелгән, укый белмәүчеләр өчен. Да, замана диген, ә? Һей, заманасы ничә иде әле аның? Менә замананың тынычлыгын интернат яшьләре бозып бетерде. Кордаш, интернат түгел инде, интернет. Яшьләр интернетта хәзер. Шул интернатта кебек инде. Яшәүләре дә шунда, эчүләре дә шунда, йоклаулары да шунда. Бусы факт, факт. Мин әйтәм, ни хәлләр итим икән Габдулхака? Кордаш, акча юк диген. Менә. Бер көнне балалар миннән акча сорап килгәннәр е. Мин әйтәм, пенсияне кыскарттылар. Һәр телефоннан гына белешәләр хәлне. Эй, әйттем, ниләр генә әйтмәдем. Беләсезме нәрсә ди? Нәрсә ди? Монда ди, авылда ди, саф һава ди, сөте ди, каймагы ди. Миңа монда да бик җиткән ди. Үзе әрсез кылана башлады, кордашлар. Нишләй? Сыер савырга өйрәнеп китте. Шәһәр баласы. Әйе. Ярты сәгать саен сарайга чыга да, бер чүмеч сөтне савып керә дә, парной сөт тәнгә файдасы тия дип, чөмерә генә инде. Калган сөте белән бөтен җирен жуа балакаем. Хәзер тегене сыер күрсә, менә болай калтырап тора балакаем. Әле бер көнне сыерым 3 көн өйгә кайтмады, кордашлар. Әйе. 4нче көн дигәндә, тезмәдән, печәнлектән менеп алып төштем сыерымны. Мотыйк, шыттырып утырма инде. Ничек сыер? Тезмәгә печәнлеккә менсен, башкычтан. Нәрсә сөйләшеп утырасың син? Менә алай икән шул. Менә сине үзеңне дә ярты сәгать саен менә болай савып карасыннар әле. Әле үземдә авырткан тезләремне онытып, шул печәнлеккә менеп качам. Сыер гына аңлый хәлләремне. Кочаклашып җылашабыз. Кордаш, нидирәк сайттан таптың син аны, мин дә кереп карыйм әле. Сайт майтын белмим, контактта, контактта. Контакттадыр дигән. Нәрсә, кордаш? Контактын алмаштырдык дидеңме син? Кырыл, кордаш. Шушы яшьтән зажиганиесе булмагач, ни чуртыма өйләндең син аңа? Зажиганиесе эшли аның, кабынып китеп булмый. Элек кабынадыр идем, сүнә алмыйдыр идем. Менә хәзер инде караватны жырт буйлап, менә болай туда-сюда итеп йөри. Юк. Скоростька салып карарга е. Салмыйм, куркам, кабынса нишләрмен? Карале, кордаш, менә мин тракторист буларак сиңа әйтәм име? Тракторист буларак. Значит, аның зажиганиесе ранный. Синеке поздний зажигание. Карале, кордаш, алып киләре син аны миңа иртәгә. Көйләп җибәрим әле зажиганиесен, ә? Кабынса биреп тә җибәрәм. Контакт иттем, Алла миңгерәү бу, ә? Ну, тракторист бит инде. Менә Шәрифулла, без яшьрәк чакта башта кызлар белән танышадырык. Аннан контактлар башланадыр безнең. Бик тиз тотканың син. Бусы факт, кордаш, факт. Эй, бер ачуым килгәч әйтим инде. Син бит гомер буе колхозда механизатор булып эшләп, ярты елга бер трактор кабыза алмадың бит син, адәм страна. Ярты елга бер кабызадыр им. Зато ничек кабынадыр ел, ә? Трактор тавышына бөтен авыл мужигы җыела торган иде. Чөнки алар белә, Габдулхакның трактор кабынган икән, значит, Габдулхак талынган. Иң беренче үзең чабып килеп җитәдер иң бит. Эй, 40 ел эшләп, 2 сутый җир сукаламадың син колхозда. Кем соң син? Туктагыз әле, туктагыз. Хатын-кыз сыман талашып утырасыз. Син яшь кияү торып әтәчләнмә. Эшләрең болай барса, атна ун көннән васыятьнамәңә кулыңа куясың кала. Аның васыятенә 3-нче көн на всякий случай кул куйдым инде мин. Тем более. Кара, кордаш. Син бит инде гомер буе бездән опытныйрак булдың. Әйт әле миңа, пожалуйста. Мәйтәм өйләнгәнче бер дә уйлап карамадыңмыни? Яшьләр тиле була бит алар, ә? Эй, кордашлар, аны бит кайчан өйләнсәң дә, монысы особый дип өйләнәсең. Алар бит беренче 3 көндә генә оялып кына сөйләшкән булалар, су гына эчеп торалар. Но менә атна 10 көн эчендә гомерлек хатын булалар да куялар инде. Кордаш, бусы факт, факт. Карагыз әле, башка бер уй килде. Әллә мин әйтәм, мин моны берпләр генә үтерейем микән, ә? Шариклар ычкынды моның. Сыерда күз кыскалый, ул да булышыр ие. Үләм, чыгып килә жабык куяным, тагы кырындырам инде. Эй, Ходаем. Карале, Хәйдәрнең күзе күрә башлаган бит. Точно факт. Матык. Әр, бәгърем. Где ты завис? Менә кордашларга сине мактап утыра дим әле. Без. Нәрсә утырасың бу карт кырлар белән? Чего? Карарым, нәрсә ди? Телсен нәрсә кыры? Әйдә ашарга. Эй, рәхмәт яусын, әйдә бәгърем, әйдә. Пешерергә. Пешерергә. Эй, ашап кына чыктым әле, бер грамм да ашыйсым килмәй. Вообще-то уже полчаса прошло. Булды, җегет. Булды, җегетләр. Түземлегем бетте, лучше хатынсыз торам. Булды. Мин моның белән болай итеп, хәзер мин моны сарайга алып керәм дә, бәреп үтерәм дә мин моны. Мытык, утыртачаклар. Жак, хатын-кыз өчен күп бирмиләр хәзер. Әйтермен, утарга кысылып үлгән или сыер сызып үтергән дип. Так, әйдә әле мин әйтәм сарайга. Миңа барыбер сарайга тик сарайга. Сау булыгыз, кордашлар! Бәхил бул! Шварценеггер! Ара, кордаш. Да, принцибы шәп моның. Моның алай амортизаторлар да импортный. Кара, тирбәлеп кенә. Даже ана телефонга сыймый. Карале, Шәрифулла, әйдә сиңа керик әле, ә? Теге интернетында контакт сайтын табыйк. Кордаш, нигә миңа кереп торасың? Менә монда бар бит ул интернет. Нәрсәгә ул? Ну, без дә игълан бирәбез, яшь хатын алабыз. Бу тик булдырганны булдырмас дисең, что ли? Ә хатыннарны кая куябыз? Ну, берәр атнага санаторийга җибәрербез. Без синең белән шул бер атнага түзсәк кенә хатынсыз, кордаш. Мин дә шулай дим бит. Яшь хатын, яшь хатын инде ул. Аны алгач йөртә дә белергә кирәк, кордаш. Менә башта карыйк әле безнең мытык ничек йөртер икән. Әйе, карыйк. Аннан уйларбыз. Әйдә, артыннан киттек.